Бүген безнең гаиләдә гаять шатлыклы һәм көтеп алынган гүзәл тантана. Яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез, газиз бабакаебыз Максутов Рөстәм Ахатович матур 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны без, яраткан тормыш иптәше Әлфия, улы Ринат, кызы Гүзәл һәм Алсу, төпчек улы Нурали, кияве Рәшид, килене Эльвира, оныклары Динияр, Ләйсән һәм Амина котлап, җылы терекләребезне җиткерергә ашыгабыз. Кадерле тормыш иптәшем, Пенза өлкәсе, Сосновобор районы Индырка авылында 1969 елның 19 мартында якты дөньяга аваз сала. Туган авылының гүзәл табигать почмагында үсеп, кечкенәдән үк нечкә күңелле, табигать җанлы булып җитешә. Авыл мәктәбен уңышлы килеш тәмамлап, уку йортына һөнәри белем үзләштерер өчен керә. Һәм студент чагыннан ук туган авылы мәктәбендә физкультура укытучысы буларак хезмәт юлын башлап җибәрә. Тик озакламый яшь егетне армия сафларына алалар. Намуслы килеш илебез алдында булган хәрби бурычын Германиядә үтәп кайтып, Үзбекистан Республикасының Учкудук шәһәренә яшәргә китә. Озак еллар уран җитештерү оешмасында эшли. Тик чит яклар никадәр генә гүзәл булса да, барыбер туган яклар үзенә тарта. Аның кайткан чагында без танышып, 1 ел кавышып йөргәннән соң матур гаиләбезне кырдык. Сөеклем минем иң якын кешемә әйләнде. Күрше авыл кызы буларак кияүгә чыгып, үз сайлавымны бушка ясамаганмын икәнне аңладым. Көчле һәм ышанычлы җилкәләре артында мин иң бәхетле хатын кызга әйләндем. Безнең мәхәббәт көчебезне арттырып, бер артлы балаларыбыз туды. Бүген инде без алтыным белән балаларыбызга карап сокланабыз да, шул ук вакытта никадәр вакыт узган икән дип таң калабыз. Инде өлкән улыбыз Ринат, кызыбызда якын булган киленебез Эльвира белән Пенза шәһәрендә яшәп, безгә оныгыбыз Аминаны бүләк иттеләр. Кызыбыз Гүзәл, улыбыздай кадерле киявебез Рәшид белән туган авылыбызда яшәп, оныкларыбыз Динияр һәм Ләйсәнне үстерәләр. Кызыбыз Алсу әлегә технолог һөнәрен үзләштерә, 3нче курс студенты инде. Йөрәгебез дәвасы, улыбыз Нурали 9нчы сыйныфта укый. Алар барысы да әтиләрен бик яратып, хөрмәт итәләр. Әтиләре дә аларны һәммәсен дә якын күреп, аталарча яратып, үлеп, үчеп яши, оныклары өчен ут йотарга хәзер булып тора. Рөстәмнең шул кадәр йомшак күңелле, олы йөрәкле булуын табигатьне яратуы да дәлилли. Аның аеруча кошлар белән аралашырга теләге сокландыра. Яратып ул фазаннар үстерә. Алар белән көннәрен үткәрергә дә кызганмый. Иҗади җанлы шәхес буларак, әле бик матур итеп рәсемнәр ясарга да ярата. Кулыннан килмәгән бер генә дә эше юк дисәм, ялгышмам. Үз тырышлыгы белән зур өй булдырды. 2 ул үстерде, бехисап агачлар утыртты. Бер сүз белән әйткәндә, чын ир-ат вазифаларын менә дигән килеш үтәп килә ул. Алтын куллы ир-атлар гомердән гомере пашытта булганнар. Минем дә тормыш иптәшем, Аллага шөкер, шундыйлар саныннан. Аның бихисап дус ишләре, танышлары, еш кына киңәшләр артыннан да киләләр. Ул да бик аралашучан, бер кемне дә кире кайтарып җибәрми, хәленнән килгән кадәр ярдәм итәргә ашыга. Өлкән балалар үсеп инде буй җитсәләр, хәзер улы Нуралины да ул бар нәрсәгә дә үз үрнәгендә өйрәтергә тырыша. Аеруча өлкәннәрне хөрмәт итәргә өйрәтә. Моны да ул үз үрнәгендә булдыра. Бүгенге көндә кадерлем яратып хөрмәтләп әтиебезне тәрбияли. Аңа инде май аенда 95 яшь тулыр иншаллах. Аллаһ Тәгалә иманлы, саулыклы гомерләр бирсен. Кыш оясында ни күрә шуны эшли ди халык. Яраткан тормыш иптәшем дә үз бала оныкларыннан шундый ук хөрмәт һәм мәрхәмәт күрергә насыйп итсен. Кадерлем, шын күңелдән бүген сине матур юбилеең белән котлыйм. Инде 3 дистәгә якын бергә гомер кичергән матур вакытлар өчен рәхмәт әйтәм. Алда да бер-беребезгә нык терәк, таяныч һәм кирәк булып яшик. Пар канатларыбыз кайрылмасын, бергә барган юлларыбыз аерылмасын. Яратам дип кабатлыймын,
Ул оят сүзләрмени, синдәй уңган иратларга тия ул күзләрмени, хөрмәтләп сине яшимен, иң әйбәт ир дөньяда, насип итсен тату яшәү кадерлем ул алда да. Безнең әтиебез бүген юбилейын каршылый, дип дәвам итәләр бала оныкларыгыз. Аңа ни бары 55 яшь тула. Иратларны бу вакытта заводлы коньяк белән тиңләп була торгандыр. 55 яшьтә синәре сөеклебез баһадирларда япь-яшь, алга таба карап күп максатлар алдыңа куясың. Никадәр хыяллар белән янып яшисең. Күпме генә гаиләң өчен эшләп яшәсәң дә, син безне яратырга, безгә наз бүләк итәргә дә вакыт табасың. Барысы өчен синең алда мең рәхмәтебезне дә әйтәбез. Бел, без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. 55 яшең, Ходай бүләге, син салучы шушы йорт нигезен, әни өчен тормыш терәге. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Бер кайчан да авыр сүз әйтмәдең, киңәшләрең булды үтемле, шуңадыр ул яшибез без әти кызартмыйча синең битеңне. Абынганда җайлап аңлатасың, сабыр төбе алтын икәнен. Син тамыры булсаң, без тармагы җиргә бирегеп үскән именнең. 55 яшь ул, ирләр өчен бары картлык чорның якты язлары. Әле алда шаулап торган гомер, оныкларның күңел назлары. Рәхмәт әти сиңа барсы өчен, тәрбиеңә, биргән назыңа, күңел тынычлыгы юлдаш булсын, картлыгыңның якты язында. Хөрмәтле Рөстәм абый, юбилейгыз хөрмәтенә тапшыруда сез яраткан җыр яңгырый. Бергәләп тыңлыйк әле. Җилләргә әйләнеп иңемә кагылдың, син диеп ынтылып җилләргә сарылдым. Тиңләдем мин сине иң җылы яңгырга, тиңләдем кояшка, охшаттым давылга, сагынудан чыгарда яшкынды йөрәгем, мин сине бәхетнең өзенә тиңләдем. Тиңләдем мин сине кояшка, охшаттым давылга, сагынудан чыгарда яшкынды йөрәгем, мин сине бәхетнең өзенә тиңләдем. Тиңләдем мин сине язларның назына, сабыр ит китмәсен кал әле аз гына. Җәйләрнең җылысы күңелне кузгатты, нишләре син булып тибрәтеп йоклатты. Тиңләдем мин сине иң җылы яңгырга, тиңләдем кояшка, охшаттым давылга, сагынудан чыгарда яшкынды йөрәгем, мин сине бәхетнең үзенә тиңләдем. Тиңләдем мин сине иң җылы яңгырга, тиңләдем кояшка, охшаттым давылга, сагынудан чыгарда яшкынды йөрәгем, мин сине бәхетнең үзенә тиңләдем. Охшаттым давылга, сагынудан чыгарда яшкынды йөрәгем, мин сине